Бөрйән районының Килдыгыл мәктәбендә лә аманатты бик нык яратыусы балалар укый. 2022 елдың беренче ярты йыллыгына укучыларның 80% журналга ябылган. Улар менән очрашуга килгән журналдың баш мөхәррире Сәлман Ярмуллинга Килдыгыл мәктәбе укучылары ла, укытучылары ла киләһе ярты йыллыкка аманатка бөтен мәктәп менән ябылырга вәгъдә итте. Бик яңлы үткән очрашуда Сәлман Шакирян улы иң әүдем балаларга, шул исәптән журналдың Башкортстан бездән башлана шигърият бәйгеһендә еңүче Сарьян Билаловка бүләкләр тапшырды һәм буран булу сәбәпле карга батып ултырган редакциянең автомобилен карын көрәп этеп чыгарышкан егетләргә һәм мәктәп казанлыгы хезмәткәрләренә зур рәхмәтен белдерде. Aferin Kildığıl'da, bir yerden Kildığıl'da ama tığıl yarata her vakit toğru kalıgız.